Исәнмесез, эфирда яңа чыгарылышы сезнең белән Рузил Мингалимов. Алдағы төп темалар хакында. Иске урындык һәм кәнәфиләр атна дәвамында подъезд төбендә ята. Бу проблеманы ничек хәл итәргә мөмкин? Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Быел Чаллыда туган төркөнен яңа форматта билгеләп үттеләр. Беренче тапкыр Чаллы татар фестивале оештырылды. Анда Ләйсән Ханова булып кайтты. Иң якын урнашкан банкоматны һәм банк офисын тиз арада ничек табарга? Чаллы IT паркы белгечләре смартфоннар өчен махсус кушымта әзерләде. Шәһәрдәшләр йорт яннары чүплеккә әйләнеп барудан зорлана. Быел подъезд яннарын иске җиһазлардан арындыру шәһәр коммуналь хуҗалыгы җаваплыгында. Моңа кадәр бу эшне идарә итү оешмалары башкарган. Эре чүпне ташлау өчен махсус транспорт ялаганнар йөк ташучыларга түләгәннәр. Бер карасаң, проблема уңай якка хәл ителде. Әмма иске кәнәфи һәм шкафлар атналар дәвамында подъезд төбендә ята. Әлеге мәсьәләне ничек хәл итәргә мөмкин? Хәбәрчебез белеп кайтты. Жилкомсервис идарә итү оешмасы йөк машиналары өчен график төзегән. Аның нигезендә шәһәр коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре атнага бер тапкыр подъезд төпләренә чыгарылып куелган габаритлы чүп-чарны алып китергә тиеш. Бу максатларга ГЭС һәм ЗӘП бистәләренә 2 генә транспорт бирелгән. Чтобы они учитывали... Горкоммунхоз хезмәткәрләре шәһәрнең иске өлешендә эре габаритлы чүпнең күп булуын аңласын иде. Шәһәрдәшләр җиһазларын яңага алыштыра, искесен көн саен диярлек чыгарып куялар. Тәртип булсын өчен өстәмә транспорт кирәк. Иске җиһазларны билгеле бер график нигезендә алып китәләр, әмма әлеге график турында күпчелек белми. Димәк, өйдә ремонт ясар алдыннан торак эксплуатация участогына, ягъни ЖЭКка шалтыратып, йөк машиналарының кайчан киләсен сорарга кирәк. Югыйсә, иске җиһазлар атна дәвамында подъезд төбендә ятачак. Конечно, неправильно. Җиһазларны тәртипсез рәвештә ташлыйлар, теләсә кая аунап ята. Кай вакыт бу 2 атнага сузыла. Специальный урыннар хәзерләп куярга кирәк. Урыннарга менә шунда бөтен яшәүче бу өйдә белергә тиеш кая зур әйберле диваннар, караватлар, холодильникларны шунда чыгарып куярга. Мондый урыннар булдыру мәсьәләсен инде идарә итүче оешмалар да карый башлады. Киләчәктә жилкомсервис хезмәткәрләре шәһәр җитәкчеләренә хат белән чыгарга тели. Алар һәр йорт янында зур габаритлы чүпне вакытлыча кую урыннары оештыруны сораячак. Чөнки тәртипсез рәвештә ташланылган җиһазлар янгын куркынычсызлыгы таләпләрен дә боза. Гүзәл Шихапова, Максим Орлов, яңалыклар. Шәһәрдәшләр җәмәгать транспортына бәя бирә ала. Чаллының рәсми сайтында онлайн сораштыру уздырыла. Аның максаты пассажирларның газель һәм автобуслардан канәгатьме икәнлеген ачыклау. Шәһәрдәшләргә 6 сорауга җавап бирергә тәкъдим ителә. Сораштыру нәтиҗәләре җәмәгать транспортының сыйфатын яхшыртуда исәпкә алыначак. Үз фикереңне җиткерер өчен napchalny.ru сайтына кереп теркәлергә кирәк. Безнең яңалыклар иҗат төркемендә шәһәрдәшләр арасында сораштыру үткәрде. Газель белән барам эшкә. Кич белән трамвайда кайтам. Көтіп тұрған жоқ, әйбәт жүрелер. Газель йөртүчеләрнең пассажирларга карата мөнәсәбәте ошамый, проезднойларны тартып алып, тәрәзәдән ташлаганнарын да күргәнем булды. Аны бит инде мин генә әйтмим, аны Чаллы төзегән, Чаллыда яшәгән кешеләр бөтенесе дә әйтә. Кая китте ул элеккеге автобуслар? Кая китте элеккеге обслуживание папат белә, папат. Ну, вообще-то меня устраивает хорошо. Миңа барысы да ошо яхшы йөртәләр, бары тик пенсионерларга карата мөнәсәбәтләре ошамый. Чаллыда халыкара туган тел көнен үзенчәлекле билгеләп үттеләр. Бүген Нур яшьләр үзәгендә Чаллы татар фестивале оештырылды. Студентлар, масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре, гомумән милләт язмышы өчен битараф булмаган шәһәрдәшләр бер залга җыелды. Фестивальне Нур һәм Орион яшьләр үзәкләре бергәләп башкарма комитет ярдәме белән оештырды. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Беренче коймак төйерле була диләр, әмма Чаллы татар фестивале тәүге тапкыр үткәрелүенә карамастан яшьләрне берләштерә алды. Бирдә шәһәребезнең төрле уку йортларыннан студентлар 52-нче мәктәп укучылары катнашты. Алар белән очрашуга масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре, театр артистлары, милләт зыялылары чакырылган иде. Безнең яшьләрне хәзер бер нәрсә белән гаҗәпләндереп булмый. Безнең үзебезнең белән максат куйган бурычыбыз Нур яшьләр үзәге белән берлектә уздырабыз без аны яшьләр үзәге. Яшьләрне, татар яшьләрен менә күрәсе килде, аларның ничек үзләренең тотышларын, үзләренең сөйләмнәрен ничек матыртып сөйлиләр, аларның биюләрен, аларның киемнәрен. Һәр мәгълүмат чарасы үз мәйданын оештырды. Аларда шәһәребездә нәшер ителүче газета, журналлар белән танышырга мөмкин булды. Яшьләр өчен алар үз сорауларын да әзерләде. Фестивальдә Чаллы ТВ радиокомпаниясе, Күңел радиосы хезмәткәрләре дә катнашты. Радиога багышлап яшьләр хәтта гимн башкарды. Киләчәгебез
Барысы да татар тілінде жырмуынар да, бүйілер де. Шол татар фестивалінде әмді шунды милли бизекләребезне күрге, һәм халкыбызның яратып әзірлей тұрған милли ашлары белән таныштырырга да мөмкин иде. Мондай очрашулар бик кирәк. Фестивальдә әлеге фикер кызыл җеп булып сузылды. ЮНЕСКО мәгълүматлары буенча дөньядагы 6000 телнең 3000-нә югалу куркынычы яный. Россиядә 136 тел эчендә шундый куркыныч бар. Дөрес, татар теле бу исемлектә түгел, әмма шулай да бурычлар урын бар. Елдан-ел татар телендә өйрәнү һәм инде татар телендә сөйләшүчеләр кими бара. Менә бу бездә бик нык борчый, һәм инде безнең бөтен эшебез, bütün yaşayışımız özümüzün tuğan tilini soqlap kaldırında. Çünkü til bite eken, millet de bite. Шолы татар фестивалендә катнашучы яшьләр әлбәттә милли гореф-гадәтләребезне яхшы белә. Татар җанлы егет һәм кызлар. Алар тел өйрәнүнең бер кыенлыгы да юк дигән фикердә. Бары тик теләк кенә кирәк. Без татар телен онытмыйбыз, без гел татарча сөйләшәбез. Үзебезнең көлияттә дәген гел татарча җырлап, уйнап, көлешеп, бергә йөрибез. Өйрәнәм дисәң, авыр түгел инде. Һәр кешенең үзенең төп фикере барга тиеш. Өйрәнәм дигән. Biz bik yaratабыз татар китаплары укырга, менә шундый очрашуларга бик йөрибез һәм без татар телен сакларга тырышабыз. Инде шундый менә рус телендә сөйләшеп йөргән дуслар да була бит инде. Аларны да без теге татарча сөйләшергә күбрәк шундый, юл бирәбез дим инде. Мондай фестивальләр алга таба да оештырылачак. Шәһәрдәшләр Шоллы татар фестивале гомерле булырга тиеш дигән фикердә. Ләйсән Ханова, Андрей Рачеев, яңалыклар. Татарстанның 9 мәктәбе карантинга ябылды. Грипп һәм ОРВИ белән авыручылар саны кискен артканга күрә Казанда 2, Әлмәт районында 6, Минзәләдә 1 мәктәптә укулар туктатылды. Саба районында карантинга 1 балалар бакчасы ябылды. Роспотребнадзор идарәсендә хәбәр итүләренчә, Шолда грипп белән авыру эпидемиология бусаганнан артмады. Бүген 7 меңгә якын кешедә кискен сулыш юллары авыруы, 11 шәһәрдәшкә грипп диагнозы куелды. Хәзергә реклама бүленәбез, берничә минуттан соң очрашырбыз. Иң якын урнашкан банкоматны һәм банк офисын тиз арада ничек табарга? Шол IT паркы белгечләре смартфоннар өчен махсус кушымта әзерләде. Жилой комплекс Челы-Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с Челы-Яр. Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Газета «Пенсионер» в Татарстане. Все о пенсиях, консультации юристов, советы народной целительницы, полная телепрограмма. Спрашивайте в киосках. Уважаемые жильцы, управляющая компания «Паритет» напоминает, что своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это залог качественного обслуживания жилого фонда, бесперебойное получение воды, тепла и электричества, чистота в подъездах и уборка улиц. Живите без долгов и с комфортом. А я лечусь Мавитом. Курс лечения провел, купил и не пожалел. Лечебное действие Мавита обеспечивают 3 фактора одновременно. Магнитное поле, вибромассаж и тепло. Праздничная акция. Приобретайте Мавит по выгодным ценам с 16 по 27 февраля в аптеках Милфарм и Ихлас. 5 март Яршаллы шәһәре Сара Садыкова исемендәге концертлар залында Казан егетләре концерты. Кыскасы шәп булачак. Рәхим итегез. 6+. Мәскәүнең үзәк күргәзмә комплексында ел сайын Россия сәламәтлек саклау атнасы оештырыла. Анда үз тармагында идәп баручылардан сыналган Еламет компаниясе транскриаль магнит терапиясе аппараты Диамагны тәкъдим итте. Исследования в области применения магнитотерапии при лечении заболеваний головного мозга Баш миен дәвалауда магнит терапиясын куллану буенча тикшерүләр 10 елдан артык дәвам итте. Хәзер аның ярдәмендә мигрень, йокысызлыкны дәвалау мөмкинлеге туды. Шулай ук аппаратны инсульттан соң умырткалыкның муен өлеше остеохондрозыннан интеккәндә дә кулланырга була. Аппарат Диамаг – это новинка, которая не имеет аналогов в мире. Низкочастотное магнитное поле аппарата способствует ускорению капиллярного кровотока. Диамаг аппараты ул яңалык, аның дөньяда аналогы юк. Аппаратның түбән ешлыктагы магнит кырык кан агышын тизләтә. Баш мие тамырлары тернәкләнә, кан басымы нормальләшә. Безнең аппаратларны кешеләр теләп ала. Шул ук вакытта алар дәвалау профилактика учрежденияләрендә дә киң кулланыла. Алмак 01 аеруча танылган аппарат. Ул артроз, артрит, подагра, вегетатив кан тамырлары дистониясын дәваларга ярдәм итә. Ватанны саклаучы көне уңайыннан акция. Алмак һәм Диамагны 10% ташлама белән 27 февральгә кадәр Милфарм, Ихлас, Эскулап, аптека 36-6, Бережный аптекаларда сатып алырга мөмкин. Товарлар саны шикләнгән.
Жаңалықтар чыгарылышын девам етебіз. Сіздің білен эфирда Рузил Мингалимов. Июльден Астага полисларын интернет оша сотып алып булачак. Әлеге яңалык сотып алу эшләрен арадашчысыз башкарырга мөмкинлек бирә. Кагыйдәләрдә, тарифларда барысы өчен дә бер коэффициентлар билгеле булачак. Иминет оешмасы сайтына кирип, теләгән бар кешегә дә Астага полисын банк картасы яисә электрон рәвештә акча күчереп алу мөмкинлеге тудырылачак. Шулай да полис махсус банкта чыгарылырга тиеш. Электрон полисны гамәлгә кертүгә әлегә бу зур киртә булып тора. Июльгә кадәр әлеге проблеманы шишергә тиешләр. Иминетләштерүчеләр гадәти кагаз полисларынан да баш тартмаячак. Алар электрон полислар белән берлектән гамәлдә булачак. 1000 шәһәр һәм 100 000 банкомат. Барысы да смартфоннар өчен бер кушымтада. Аны Чаллы IT паркы белгечләре әзерләде. Ул иң якын урнашкан банкоматны һәм банк офисын эзләргә мөмкинлек бирә. Кушымта куллану өчен бик уңайлы. Сервисны смартфон яки исә телефонга урнаштырасың, кирәкле банкоматны һәм аңа кадәр иң якын маршрутны билгелисең. Эзләү өчен интернет кирәкми. Бөтен база офлайн режимда эшли. Безнең кушымта янә шунысы белән үзенчәлекле. Без бар тик чын акчалар кабул итә торган банкоматларны гына да күрсәтә алабыз. Монда функция бер кайда да юк. Безнең базада Россиядәге барлык банкоматлар да бар. Барлыгы 1000 шәһәрдән. Шул исәптән Кырымда. Моннан тыш кушымтада партнер банклар функциясе дә бар. Димәк, кеше үзе караган банк белән хезмәттәшлек итүче учреждениеләрне күрә ала дигән сүз. Белгечләр әйтүенчә, кушымта бигрәк тә кеше аз яшәгән җирлекләр өчен уңайлы. Чөнки анда тулыландырылган картада урын алган. Быел Чаллыда ярминкәләр икътисади торышлыкны исәпкә алып, гадәттәгедән алданрак үткәрелә башлады. Алар шимбә көннәрендә оештырыла, һәм шәһәрдәшләр арасында шактый популяр. Узган атнада, мәсәлән, фермерлар һәм азык-төлек җитештерүче предприятиеләр шәһәргә барлыгы 6 миллион сумлык продукция алып килде. Ярминкәдә шикәр комын 42-45 сумга, унны 18 сумга, сыер итен 230 сумнан алырга мөмкин иде. Киләсе шимбәдә ярминкә Сарман трактыннан тыш тагын бер мәйданда оештырылачак. На следующей неделе мы планируем. Киләсе атнада без Галиәскәр Камал бульварында тагын бер ярминкә мәйданчыгы ачарга планлаштырабыз. Ул автозавод районында урнашкан. Моннан тыш авыл хуҗалыгы министры исеменә ярминкәдә катнашучы предприятиеләр санын арттыруны сорап хат әзерләдек. Кадетлар хезмәт һәм оборонага әзер. Шәһәрнең 47-нче кадетлар мәктәбе укучылары Россиянең Олимпия киләчәге дип исемләнгән Бөтен Россия форумында катнашты. Сочида Татарстанның данын бердән-бер команда яклап чыкты. Биредә беренче спорт һәм белем бирү фестивале кысаларында командалар ГТО нормаларын бирделәр. Шулай катнашучыларны иҗади, фәнни һәм команда ярышларында сынадылар. Чаллы кадетлар үзләрен бары яхшы яктан күрсәтте. Шәһәрдәшләрнең нинди урыннар яулаганын алдагы чыгарылышларда сөйләрбез. Хәзер команда өйгә кайту юлында. Поезд Чаллыга төнге сәгать 1-ләргә килеп җитәчәк. Чаллыда яшәүче 3000-дән артык сабый психик авырулар диспансерында исәптә тора. Аларда сирәк булган психик тайпылыш, аутизм. Гадәттә җәмгыять мондый балаларга кырын күз белән карый, алардан читләшә. Шул сәбәпле әлеге диагнозлы нәниләр мәктәпкә йөрми, өйдә укыйлар. Балаларның ата-аналары шәһәрнең баш психиатры белән берлектә аутистлар өчен дәвалау педагогикасы үзәге булдыру өстендә эшли. Үткән ел үзәк өчен шәһәрдә бина булып бирелгән иде. Хәзер битараф булмаган кешеләр ярдәме белән анда төзекләндерү эшләре башланды. Әмма үзәкне тиешенчә җиһазландыру өчен 22 миллион сум акча кирәк. Пока идет ремонт, занятия. Төзекләндерү эшләре барганда балалар белән психик авырулар диспансерында шөгыльләнәбез. Безгә 60-тан артык авыру нәниләр килә. Һәрбер бала белән аерым яки төркемнәрдә 10 белгеч шөгыльләнә. Тормыш симфониясе дип аталган волонтерлар хәрәкәте дәвалау педагогикасы үзәгенә ярдәм итәргә тели. Якын арада алар шәһәр сәүдә үзәкләрендә акча җыю пунктлары булдырачак. Без үз чиратыбызда акцияның кайда һәм кайчан үтәчәген хәбәр итербез. Шәһәрдәшләр кышны озатып, язны каршыла. Православие динен тотучылар май чабу бәйрәмен билгеләп үтә. Ул бер атна 16-сыннан алып 22-нче февральгә кадәр дәвам итәчәк. Әлеге бәйрәмне аеруча балалар көтеп ала. Асылташ балалар йортында тәрбияләнүчеләр дә әлеге чарадан читтә калмады. Бәйрәм зал içində үткәрелүгә карамастан барлык шартларны үтәделәр. Җыр-биюләр, төрле бәйгеләр оештырылды, үз куллары белән хәтта карачкы да ясаганнар. Алдан балалар әзерли башлар киемнәр, җырлар өйрәнәбез, шигырьләр ятлыйбыз, репетицияләр үткәрәбез. Без бу бәйрәмне көтеп алабыз. Чөнки бу бәйрәм үзенчә бер өйдәге шикелле балалар үзләрен хис итәләр. Без бу бәйрәмгә бик узак әзерләндек, җырладык, биедек, шигырьләр сөйләдек, каймаклар пешердек. Бу сезгә җиткәнсе соңгы мәгълүмат иде. Мин Рузил Мингалимов белән саубуллашам. Киләсе очрашларга кадәр.